Чаңкырап қояғыға, именно сетке кетмәһен үшін, ортаға или бәләкәйләніп кетмәһен үшін, или таралып кетмәһен үшін, мұның білән үлсәп кенә қарап қояғыға. Балас хугу башкорт халкының борынгы һөнәрләренең береһе. Йөн йөптәрде төрле төскә буяп, уларны киптереп, балас хугу станогында балас эшләгәннәр. Балас хугу станогы башкортларда урын агас дип аталган. Бүгенге көндә бул юнәлештә кәсеп итүчеләр ханы арта килә тиһәк, хата булмас. Авылдарыбызда балас хугусылар борынгы һөнәрне тергезеп, яңа ысулдар кулланып, төрле баластар эшләй. Ушы көндәрдә Айык авыл бәйгеһе сиктәрендә Азнагыл авылында балас хугу буенча осталык дәресе узгарылды. Осрашуга үз эшенең остаһы Рәйлә Алламуратова килгән ине. Ул Азнагылдарга балас хугу серләрен асты. Станоктар менән ничек эшләргә икәнлеген ентекле аңлатты. Ой, қалағыларыбыз, ой, қалағыларыбыз, ой, хыйындыларында йөргән юлдарыбыз. Бүгін Азнагыл ауылының Айык ауыл деген шундай конкурста катнашулары белән котлайым. Алар еңүдәрен теләйем. Шуның өчен меңне сакыргас, өйрәтергә. Ошо элекке борынгы безнең минең нәселдән дә килгән, ул элек борынгынан килгән ошо хугу кәсебен күрһәтергә дип килдем. Мына күпләр бит инде килгәндәр, теләп, күп ерләрдә хәзер башланалар был эште. Шуның өчен ошо Азнагылдарның да бер кәсебе, вакыттарын узгара торган нәмә булыр дип бик ышанам. Азнагыл авылы катын-кызлары Остабикәнең кәңәшләрен тыңлап, үзләре лә станок артына басып эшләп караналар. Киләсәктә буның эш шөгыльде үзләренә үзләштерергә дигән һүз куештылар. Ошо авылда яшәйм, килен булып төштем, 30 елдан артык яшәйм инде. Әле бүген мин үземнең бер авылда яшәгән авылдашларымды, еңгәләр, апайлар бар, аларды безнең менә Алламуратова Рәйлә Фәрит кызын сакырып монда, аларга мастер-класс күрһәтергә дип сакырдым инде, үзебез катнашып бергән еңгәләрде, апайларды. Был балас хугумына мин үзем электән кызыксына идем. Рәйлә апайдан төрле конкурсларда катнашканын күреп торабыз, телевизионнан, интернеттан күреп торабыз. Инде шуга күптән хыяллана идем. Ушул турала бу еңгәләргә, апайларга һөйләгәнем, алар да риза булдылар. Шул Рәйлә апайдан монда сакырырга. Бүген ул безгә килде. Менә үзенең иянсәре Әминә менән безгә мастер-класс күрһәтә. Бу балас хугап аппаратымы, дип әйтәйме, балас хугап станогын, оның улы елдар эшләгән. Шуга безгә бик кызыклы. Менә балалар да килделәр кызыкканып карага. Ул апайлар, инәйләр дә кызыкканалар.